Сәлем дуслар, безнең Казан кайныйның 12нче дөрес Рәдиф 12-нче чыгарылышы. Бүген безнең студиядә мин Тәбриз, Рәдиф һәм Әлфрид пост Альфрид. һәм Әлфрид Постбустанов. Һәм әле не определился бизнес онлайн, ул танылган тарихчымы Или просто Альфрид. Или просто не производный Дамир Исхак. Тот самый Альфрид булырга да. Булырга мөмкин дә. Теге Альфрид. Безнең бүген махсус чыгарылыш дип әйтергә була. Бүген без әллә ни күп яңалыклар сөйләп тормыйбыз. Без Альфридның конкрет мәкаләсен сөйләшәбез. Шәйнибез. Шәйнибез. Бүтән кешаңлар өчен инде. Әлфрид напрягся. Юк, чөнки анда бизнес онлайн комментатор сине аңлады инде, аңлаганча. Анда бит теге зур IQ кешеләр инде без беләбез. Алар инде бөтенесе. Югар кеше анда комментарий язды бит инде. Шуңа күрә менә без бераз акылсызрак кеше өчен. Безнең аудитория өчен. Кем укыган бу мәкаләне, беренче уйнынды. Альфрид нәрсәгә призывает, нәрсәгә чакыра. Гомумән милләтләр темасы бетә. Милләтләр булмый һәм безгә татарларга моңа ничектер әзер булырга кирәк һәм үзебезнең ниндидер бер моделне табырга кирәк. Альфрид менә миңа бу мәкаләне читап курган кешегә һәм Рәдифкә күбрәк комментарийларны укыган кешегә аңлатып кит әле ике сүз белән синең шундый теорияң. Бириштән бәлки сәтен ничексәң булмага килдең, гомумән. Ничектер бу идеяга там. Еллар буе бардыңмы сине име? Или просто for fun. Койсы сорауга җавап бирим. Башта минем сорауга. Беренчедән, ничек мин бу фикергә килдем? Бу ни беренчедән бу әлбәттә берни дә теория түгел. Бу провокация, бу сорау күтәрү, бу ниндидер үзенә күрә тәкъдим, фәлсәфи һәм теория ягыннан. Һәм мин аңа килеп ирештем. Беренчедән минем диссертация шуңа багышланган иде. Мин 2013 елда Амстердам университетында Совет Казахстанда һәм гомумән Совет Урта Азияда милләтләрне барлыкка китерү я багышланган диссертацияне якладым. Шуңа күрә минем бу юнәлештә ниндидер тәҗрибәм бар. Һәм диссертацияне язган вакытта тәҗрибәмне татар тарихын өйрәнгәндә һәм татар кулъязмаларына барлаганда ясаган күзәтүләр белән бер рәттән бер рәткә салып килгән фикерләр шулар. Һәм без бит инде соңгы вакытта сөйлибез стратегия, тагын әллә нинди инде төрле безнең сөйләшүләр киләчәк турында. Шулай бит инде. Татар милләте үсеше. Я үсә микән, үсми микән, кемнеңдер үсә, кемнеңдер үсми дигәндәй. Монда да приколлар бар икән, ярар. Белмим, мин прикол күрмәдем. Мәгән инде менә ярар. Һәм теге менә Ремарка. Альфрид әле генә мунчадан. Нәрсәсен әйтәсем килә. Бу текстны төрлечә укып була. Һәм мин үзем дә анда кайбер җөмләләр белән, кайбер тәкъдимнәр белән килешеп бетми. Чөнки мин аны махсус теге нирәк итеп Тырысрак язды инде теге. Үткенрәк. Теге реакция булсын, бераз безнең созлыклы. Мин аңладым синең ниятне. Нәрсә яздың соң син? Нәрсә яздың? Нәрсә яздың? Мин яздым, әйдәгез шундырак фикерне яки тәкъдимне. Менә әгәр дә без менә бүгенге халатны онытсак бер секундка һәм киләчәк турында хыялый рәвештә уйласак, ниндирәк рәвештә ул барлыкка килергә мөмкин. Татарлар нинди булырга мөмкин. Чөнки без ияләндек инде безгә кемдер тарафыннан бирелгән шаблоннар буенча, кемдер безгә бирелгән символлар, каһарманнар, менә шундый шаблоннар буенча кабул итәргә. Менә татар халкы ул менә шундый.
Мен олар сен айтасың, менә бүтән бу символлар алар совет заманында төзелгән, бүтән шундый Нинди символлар? татарлык, ну, как раз Мәсәлән? без ну, бию мәсәлән, татар бию мен уйлавымча. Татар кухнясы, татар җыры, Татар бию ул бит инде теге совет лабораториясында уйланып табылган әйбер. Совет булып чыгылган, ну. Лабораторияларында. Ну, киселеп, бетелеп, Юк инде авылда биегәннәр шулай шул бию булган халык. Башкасы булмаганмы ни? Без Юк, башкасы булган. Минләп еллап бию, Менә сиңа 5 хәрәкәт. Монда әлбәттә Нинди символлар, мәсәлән? Коталу сорау. Һәрбер әйбергә хәзер бәрелсәк, шул ук фәнне алсаң, мәсәлән, әйтеп була, әлбәттә, менә бар институциональ аның структурасы, теге Фәннәр академияның филиаллары хәзерге вакытта инде безнең Татарстан Республиканың Фәннәр академиясы. Ул әлбәттә Совет чорының продукты. Фәннәр академиясы, менә бу рәвештәрәк, ул 1930 елларда барлыкка килгән. Ул теге элекеге патша заманындагы Фәннәр академиясы белән ну бик бәйле түгел дип әйтеп була. Чөнки анда советизация процессы үткән. Шул ук вакытта әйтеп була, татарның үз фәнни тармаклары бар иде, традициялары. Кайберләре 30 елларда үзелде. Академия барлыкка килгәч. Ну, алар академиядәге кергәннәр, институтларга. Менә институтлар барлыкка килде дә, шул менә безнең галимнәребез шушы институтларга керәләр, эшли башлыйлар. Ну, аларга репрессияларга. Ягъни бу академия элекке булган фәннәрне теге Җавһарларның каһарманның дәвамчысы түгел, әйме? Ие. Бар иде, әлбәттә, шул ук совет заманында альтернатив проектлары. Менә без бит инде альтернативны яратабыз. Рок булсынмы анда, татар милли хәрәкәтенең ниндидер альтернативасы. Без инде фәннең альтернативасы. Совет чорында бар иде шундый галимнәр, кайсылар менә мейнстримда булмаганнар. Алар менә ничек күпчелек сөйләгәннәр татар тарихын, яки татар әдәбияты тарихын. Шулай сөйләмәгәннәр. Я кирисен, я бөтенләй икенче төрле терминнар, яки теге күзаллавы буенча башка чыганакларны кулланып, башка караш белән шушы тарихка карыйлар иде. Һәм аларның карашлары, аларның мәкаләләре, аларның кергән өлешләре маргиналь булып калды. Ул теге дәвам иттерелмәгән совет заманындагы альтернатив фәнни тармаклар. Булсынмы анда Зәйнәп Максудова, кул язмалар белгече. Аның турында беркем дә белми хәзерге. Син лекция укыган инде. Ну инде теге 1-2 кеше, анда 10 кешедән инде артмый аның турында белгән кешеләр. Ул менә үзенә күрә татар тарихына, татар фәнни традициясына шундый үзенчәлекле бер шәхес. Чөнки ул үзен теге үз шәхсиятен татар кул язма мирасыннан аермаган. Һәм татар фәнни традициясыннан аермаган. Элекелектән аның гаиләсендә галимнәр бар иде. Буын. Һәм аның теге иң яхшы метафорасы аның зур кул язма коллекциясы бар иде. Теге ати бабаларыннан калган китаплар. Һәм ул анда теге каләмне алып китаплар эченә яза иде. Бу нинди билге? Без аны менә специалистлар буларак без дип әйтәбез теге историкларны. Чөнки ул борынгы заманның бер түгел инде ул. Без китап минем белән язылмаган, менә белән. Ул синең өлеше түгел. Синең кулың да түгел, аягың да түгел, башың да түгел. Ул менә аны үз итте, тулайым. Менә минем хакым бар шушы мирас белән турыдан-туры диалогка керергә. Диалогка керергә түгел, ул анда теге төзәтмәләр керткән, өстәмәләр, Марҗанинең китапларын ала да анда өстәмәләрне кертә. Юк, монда дөрес түгел, моны бу кеше фәлән елда үлде мәсәлән. Менә бу безнең анда баҗа булган, тагын кемдер булган, булай. Менә бу инде безнең тарихыбызга бөтенләй икенче караш. Әгәр дә шул вакыттагы менә 50-нче, 60-нчы, 70-нче еллардагы татар тарихына теге карашлар белән, рәсми карашлар белән чагыштырсаң, бу инде башка инде. Космостан дидер. Карале, менә моны совет хакимияте яисә җәмгыятеме, моны махсус эшләгәнме? Менә теге чорны онытып, аның белән азрак бәйләнеп,
әйтәләр, юк, без менә монда разработали, кайдыр лабораторияларда менә үзебезнең конструкторларны, үзебезнең шаблоннарны, шуның буенча яшибез. Шаблонны ясаганнар нинди бер чорга нигездән дип аңламыйча. 20-нче гасырга башына нигездән килгән. Ие, бу бит инде Без бергән бөтен менә шул җәйчелек һәм беренче инкыйлабдан соң барлыкка килгән сүз иреклегеннән соң журналистлар, публицистлар, шунда без татар мәдәнияте, гомумән татар милләте шуннан башлана, димме? Мин аңламыйча, син әйтәсең, безгә башка чорга мөрәҗәгать итәргәме? Безгә мөрәҗәгать итәргә кирәк бөтен чорларга, булсын совет чоры, альтернативасы, булсын ул теге патша заманындагы ниндидер мисаллар. Безнең тарихыбыз бай һәм ул ниндидер менә бер шундый бер юл гына түгел. Ничек кайберүчлектән без күрәбез бу. Точка А бер нуктадан икенче нуктада. Төрле нукталар, төрле юллар. Койсылары биткәндер, койсылары дәвам иткән. Һәм без менә кайда хәзер нинди нуктада хәзер торабыз, шул нуктадан артка карарга кирәк. Һәм менә шунда артта булган әйберләрне нәрсәнедер менә шул юллардан алып, сойлап теге ниләр шикелле, бол кортлары шикелле, иң яхшы әйберләрне алып киләчәккә карарга. Чөнки аның бит инде тузган инде бу әйберләр, теге элеккеге тарих, мирас, аның бер нинди дә киләчәге булмаячак, әгәр дә без аны кулланмасак, ниндидер аның файдасын күрмәсәк. Син метафораны басам, син безгә әйтәсең, син әйткән апай кебек, ул мирасны алырга да үз кулым белән анда төзәтмәләр кирәк. Чөнки хәзерге вакытта, чөнки без күбрәк беләбез инде, чөнки тарих күрсәтәбез, кемгә алышкан иде, мәсәлән, әйтәләр, дөрес үз итәргә. Кемнеңдер башка кешеләрнең күзлекләре аша түгел, үзебезгә хас булган күзлекләр аша. Бу бит безгә шит түгел. Без турыдан-туры менә шушы мирасның варислары булырга тиеш. Һәм шуннан теге уяларга да түгел. Ничек бар теге тискәре якларында яхшы якларын кабул итәргә. Бу инде психологик яктан шундый. Бу шундый оригиналь мысль, конечно. Мен галымча син әйттең бит оригиналь. Син бит әйткән анда, ягъни менә совет заманын шундый теге авыр инде, үстән куйган әйбер, берсе дә өстән билгеләнгән. Элекке вакытта кеше астан булган инде теге. Сезгә кирәк нәрсәдер, ул барлыкка килә иде, әйме? Ничектер ул кире кайтырга тиеш. Хәзер вакытта шулай юк бит анда, безгә шулай өстән. Мин аны нәрсә белән бәйлим? Менә дәүләт көчле чакта, как бы җәмгыять ул тәкъдим иткән ниндидер шундый кагыйдәләр буенча подстраиваться итеп яшәргә тырыша. Кайчан дәүләт как бы алай каты басымы юк, әлбәттә анда самоорганизация көчле. Анда ул теге рус империясы дигәч инде без күз алдына китерәбез, инде әлбәттә теге шундый тоже шундый бар бит стереотип, теге империя бөтенесен контрольдә тотып, бөтенесен төрмәдә. Мин аңласам, хәзер ярыймы сөйләп бетерим әле. Ләкин менә Парфеновның бер фильмын караган идем, Вологдадан чыккан 2 миллиардер егет турында. Ул әйтә, удивительно, но ул вакытта, менә империя вакытында самоуправление һәм самоорганизация бик көчле булган. Һәм генерал анда генералга кадәр дослужил, зур званиялар китеп тормый Мәскәүгә. Ул әйтә, мин монда Вологдада анда яхшы монда да әйбәт, и үзенең тормышын монда оештыра, тегеләр теге белми дә кала. Һәм мин уйлыйм, хәзер ни өчен тоже өстән төшерелә, чөнки все равно хәзер дәүләт көчле. Ул бөтен тармакларга үтеп кергән практически. Ну, бу да иллюзия бит инде. Кем безгә тыя, менә шушы барлыкка килгән дискуссия бит, име? Әгәр дә дискуссия бар икән, теге шундый публичный инде мөхиттә инде. Мин максатыма ирештем. Бу дискуссия нәрсә күрсәтә? Беркем дә тыймый бит безгә яңаша фикер йөртергә. Без һаман да менә искелеккә ябышабыз. Без хәтта үзебезгә мөмкинлек бирмибез. Менә шушы постка менә ниндидер адым ясарга. Һәрбер нәрсәдә пост милләт булсынмы, пост фән булсынмы, пост анда татар яшьләр форумы, пост татар рогы, музыкасы. Пост форум, пожалуйста, он существует. Менә бит кайберләре барлыкка да килә. Поф дип аталаймы? Тукта, уйларга беркем дә не запрещает, ансы шулай. Ну бит менә Дамир Исхаков шулай бит җавап язды.
Мин аны укыдым. Минемчә, бар просто бер үк яссылыкта, бер үк республикада манда, бер үк җәмгыятьтә кешеләр кемгә менә ничек әйтим, уже тапталган юл буенча барырга, кемгәдер ниндидер яңалык тели. Аңлыйсыңмы? Ну, ике кешеләр дә булай һәм булай яши ала параллель рәвештә. Һәм мәсәлән, постнацияга килсәк инде, минемчә, кемгә ул кирәк постнация? Кемгә киләчәккә атларга кирәк? Шулар аны как бы конструкция эшләргә тиеш тә инде. Монда шунысы әйбәт бит. Без, Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh, демократик дәүләттә яшибез. Барысы да ирекле һәм Амстердам да переучился. Alhamdulillah, biz Amsterdam университеты ирекле һәм демократик дәүләттә яшибез. Yok, кай вакытта Альфред яши. Но Оршага кайткач, Шул хисне саклый ул Россиядә булганда. Орша кияү булгач ничек сөйли башлады. Нәрсә килгән иде. Менә кем тели искилеккә ябышырга. Ахлан ва сахлан теге барыгыз. Алып барыгыз шулай. Менә син баштан ук әйттең, милләтләр бетә. Бетми. Киресен без бит хәзерге вакытта киресен күрәбез. Теге Кавказ булсынмы, Урта Азия булсынмы, Россия булсынмы, милләтчелек киресенчә күтәрелештә. Ну, бөтен дөньяда шулай, төрле җирдә төрлечә. Ну, ул нинди нәтиҗәләргә китерә? Яхшы күренеш микән ул? Начар күренеш микән ул? Һәм алга таба нинди дөньяга без киләбез? Минемчә, моның турында уйларга кирәк һәм бәлки ниндидер альтернатив сценарийларны тәкъдим итәргә. Мин язган макала ул бит дөньяны үзгәртми, ул чакыра җанлы дискуссияга. Бигрәк тә яшьләр арасында, чөнки ул безгә кирәк. Безгә күз аллау кирәк. Ниндидер яңа тел, менә шушы дискурсив тел койсысында без менә шушы әйберләр турында сөйли алабыз. Һәм хәзерге вакытта ул юк. Без һаман да бигрәк тә ул теге безнең очракта ул дискурсив та һәм лингвистик проблема, чөнки безнең дискурсив дәрәҗәдә яңа тел юк. Без совет заманындагы тел белән сөйләшәбез. Шул ук милләтләр тематикасы, тексамынысы, сабантуй, фәләннәр һәм лингвистик дәрәҗәдә без һаман да нинди менә тел кагыйдәләре буенча совет заманында барлыкка килгән яки теге Совет Союзы җимерелгәч инде менә яшәеш тапкан татар теленең инде җимешләре. Хәзерге вакытта әйтеп булмый, анда безнең татар телендәге фәнни тел үсештә дип, яки анда журналистика өлкәсендә безнең татар телебез үсә дип әйтеп булмый, ниндидер яңа тел тик үсә яки барлыкка килә кызганычка каршы. Шуңа күрә бигрәк тә әгәр дә бу дискуссия татар телендә алып барылса, тагын да файдалы булыр иде. Мин нәрсә сиздем, мин аны әйтмәкче идем, дискуссияга кушылган кешеләр, менә Telegram каналга язган кешеләр, алар бөтенесе дә җавапны русча әзерләйләр. Ничек анда Фикердәш дигән ялгышмасам канал чыгарды. Видишь, монда беренче проблема бар бу. Сен әйттең, Дамир Исхаков булай уйлый ала, Фит булай уйлый ала, әмма проблема шул, Дамир Исхаковның яше инде зур, әйме? Әлбәттә шулай уйлый. Әгәр дә син күрәсең бер 23 яшьлек кызны яки егетне, һәм ул шулай җавап бирәсең бөтен берне. Син шок катасың, син бит бөтенләй башка заманда, син тугансың 90-нчы елларда, син гомумән совет заманын хәтерләмисең хәтта. Яки син башында нигәдер шул теге темплейтлар ята инде, кабы. Һәм син ничектер син куркасың нәрсәдә җимерергә, менә шул кайта. Милләтчекнең үсешендә мин нәрсәне күрәм, теге тискәре әйберне, шул консервацияга. Без теге әйтмибез, без татарлар һәм без сезгә күрсәтәбез яңасын дип. Юк, без татарлар, без бөтенесен саклабыз, хәзер теге банкка салабыз да. Без булай күнекмәгән. Бездә булай түгел. Бездә татар телен яклау нинде компаниясында. Моны тирәнрәк уйлап карасаң, әлбәттә татар теле кирәк. Без аны бөтенебез дә яратабыз, саклыйбыз, балаларыбызга өйрәтәбез. Ну, нинди тел? Ул тел менә шул 20-нче гасырдагы тел. Тукай теле түгел ул.
Хатта Без Тукай теле 20 гасыр теле булган өчен аннан җирәнергә тиеш түгел ишин. җирәнергә 20 гасыр ул димәк Мөхәммәд Мәгдиев теле Ие. мәсәлән анда нәрсәсе аны не? димәк менә Комплекс шушы булырга тиеш без. комплекс кирәк, аның турында түгел. Менә гомумән теге нәрсәне мин әйтәсем килә. Татар телендә булган бай традицияне без исәпкә алабызмы юкмы? Ул менә шушы тор кысаларына сыеп бетми дип куркам мин. Без татар теле дип әйтәбез дә, Вообще. һәм беренче чиратта инде безнең күз алдыбызга баса менә бу инде совет чорында. Ул совет чорындагы дип әйтүем тискәре сүз түгел. Ул тик теге вакытка Констатация. констатация, совет чорында булган шундый конкрет сәяси һәм иҗтимагый шартларда барлыкка килгән күренеш. Име? Һәм ул еш очракта менә элеккеге традиция белән бәйле дип әйтергә кыен. Вообще абсолютно эшләргә безне татар теле өстәргә урынына татар теле дәреслеге үстерү бар. Кешегә бирәр дәреслек син укы, менә мондай берләр барга тиеш. Ничектер чынлап телне ярату, чынлап телне өйрәнү, как-то ну кайтканда низгә китү, әйме шул сүзләр барга. Нимчә кеше бит хәзер әйтә, безгә менә бу сүзнең алмашы кирәк, русча ярамый безгә дип мәсәлән. Кеше ну барыгыз, бар иде бит мәсәлән алмашы элекке вакытта. Шуннан гыз безгә булышамый дип ләп безгә. Bizə kelişməyir. Çil bik seyir яңгыр дип әйтәм гомумән. Сез әгәр дә 20 гасыр әдәбиятын укый башласак, анда барысы да сeyir яңгыр идер инде. Инде бер сөйткәсен кылмышы. Карагыз әле, ярый, менә шул сорауга күчик. Киләчәккә атлар өчен һәм менә бу төрле чорларны исәпкә алыр өчен, үзеңнең мирасны яратырга һәм белер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә эшләргә кирәк? Нишибез? Нишлибез? Мин нишлим? Минем, мәсәлән, үз нием теге, үз эшләгән эш, яраткан эшем бар. Мин аны алып барырга тырышам һәм һәрбер кешенең шундый нәрсәсе булырга тиеш. Татарның Юк, кеше мәсәлән инанган ди. Инанган. Әйе, без киләчәккә менә хәзер латышский стрелки кебек теге Ленин әйткәч. Беләсез менә мин үземне халыкчан тарихчы дип саныйм, чөнки мин бик яратам халык арасында йөрергә. Гади халык белән аралашырга. Һәм Гади халык. Мин гади киемне киям. Төнлә кич белән чыгам. Һәм нәрсәсе вот мин төрле төбәкләргә йөрим, менә нәрсәсе сизелә. Һәрбер кеше үз менә бакчасын тәрбияли, үстерә. Һәм анда Сабантуй авыл мәчетен төзү һәм якынча шуның белән тамам. Теге милли күзаллау, шундый вот. Без милләт буларак, ниндидер безнең уртак кешеләребез бар, безнең республикабыз бар. Аңа ярдәм итәргә, ярдәм көтәргә түгел, аңа ярдәм итәргә. Теге без милләт буларак нәрсәдер эшли алабыз, күтәрәбез, ниндидер уртак проектлар. Анда нәрсә бездә бөтенләй юк. Юк ул. Шундый вот мин фойтегез шундый кешеләрне әлегә очраганым юк. Бик күп эшли торган кешеләр бар. Ну вот менә милләт дәрәҗәсендә фикерли торган һәм менә уртак проектларга нигез салырга кешеләр бездә бик сирәк. Һәм безгә менә шушы горизонталь элемтәләрне барлыкка китерергә кирәк. Булсын анда берсе финансист, булсын анда берсе правозащитник, булсын анда берсе пиарщик, анда сәясәтче, табиб. Безгә барыбызга да утырырга кирәк төрле өлкәләрдән һәм ниндидер түгел, инде билгеле юнәлешләр буенча проектларны алып барырга кирәк. Һәм менә синең форумдагы эшчәнлегең менә шушы юнәлештә билгеле бер адымнарны ясады минемчә. Менә шуларны дәвам итәргә кирәк. Чөнки сез бит инде яшьләрне җыйдыгыз төрле төбәкләрдән, аларга насихат итеп, менә шундый проектларны алып барырга була. Бу инде теге общественная работа инде. Шуннан тыш бит бар безнең мәгърифәт, бар безнең экономика, бар безнең дини юнәлеш. Һәрбер юнәлештә безнең төрле өлкәләрдән кешеләрне җыеп таныштырырга аларны һәм моның белән конгресс шөгыльләнә, алар форум ел сайын анда дин, бизнес анда укытучылар. Горизонталь
горизонталь контактлар юк дәрәҗәдә. Мгм. Ул теге елга бер шалтыратышып яки бергә мунчага кереп дигәндәй контактлар түгел, а даими рәвештә ниндидер уртак эш өстендә утыру. Мгм. Ни өчен безнең университет юк? Шуның өчен безнең университет юк. Чөнки бөтенесе уйлый ул республиканың эше, республикага ул күрәсең бик кирәк түгел. Һәрберебез менә шулай теге бармак сылтап куябыз. Лауча шулай сен әйтәсең. Менә элекке заманда рус патшалыгы кирәк татар факультетын оештырырга. Оештырыйм әле татар факультетын. Указ жаздым дип инде яза Николай II оештыра факультет. Талай түгел. Өчен мәдрәсәне, ну, хөкүмәт оештырмаган ламыч кеше үзе бара да мәктәпне ача. Әйме, сен кирәккә астан кирәк кенсәдер, алар җыелышалар да тудыралар. Ну, мин уйлыйм аны идеалләштерергә кирәкме инде? Мидиләштерми, Да, мин аңлам. хәзер дә бик күп кешеләр мәктәп, мәдрәсәләр ачалар, класслар ачалар, беләсеңме? Ну, барысы да вот. Ул әлбәттә, альхамдулилла, алар менә бик яхшы кешеләр, аларга бик зур рәхмәт. Ну, ул менә шундый аерым. Һәрбер кеше үзенеке. Менә бездә әйтәбез, без татарлар, безгә милләтне сакларга кирәк. А нәрсә ул милләт? Милләт юк дигән сүз алайса. Чөнки бездә милли шундый вот милли үзаллау юк дәрәҗәдә. Кемдә бар ул Закировтан башка? Юк, ну милли күзаллау бар инде, менә просто ул шундый общий сүзләрдән, общий төшенчәләрдән тора. Без татарлар, Ие. менә мәсәлән, шулай дип әйтәләрме? Үз билгеләнү дигән сүз. Безнең бабалар татарлар булган, мәсәлән, дип әйтәләр. Мин татар нәселеннән, минем татарлар нәселдә. Бу бит инде тоже ул аңлый. Ну, узакка булыр микән моны бу әйберләр. Һәм ул бик тиз бетә торган нәрсә. Әгәр дә безнең уртак максатларыбыз булмаса, һәм ул теге ислам динендә бит ничек? Сүздән генә тормый. Сүз белән әйтү, альхамдулилла, мин мусульман дип, аның эше дә булырга тиеш, гамәле дә булырга тиеш. Шулай бит. Анда да шулай. Нидер уртак эш булыр. Республика. Менә татар тарихында нинди иң теге шәп журнал булган? Ул Шура журналы име? Риза Фахретдинов баш мөхәррире. Ул ничек барлыкка килгән? Рамеев, барадарлары, золотопромышленниклар, алар акча бирә. Шуна китергәннәр. Бизнес, фән, дин. Бергә килә дә һәм искитәрлек шундый сыйфатлы һәм бөтен дөньяга танырлык. Бу инде пафос түгел. Бу икенче тапкыр констатация факты. Шура крутейший проект, крутейший. Ярый, әйдәгез, яңалыкларга күчик. Мин постнация турында берни дә аңламадым. Ничек аңламадым? Мин уйладым, Альфред Киллердә һәм конкрет теге аның сыйфатларын әйтер. Менә мин ничек күзаллыйм татар милләтен 50 елдан соң. Безнең исем пост бию, пост җырлар, пост ишмак. Шулай, бетте. Ул миңа бизнес тренер кебек безгә аңлатты. Горизонтальные связи, бизнес ни белән кушыла. Ара, Тәбриз, вот мин теге Поверь себе. Архитектура буенча экскурсия алып барганда, анда Нияз Халитович әйткән иде. Нигә бу татар архитектурасы? Чөнки татарлар. Чөнки заказчик анан әйтә, ну әлбәттә ул кайдыр яши, рус архитектор килә. Мен әйтәм, мин монда буны күрдем, мин сиңа акча, һәм ул бирә. Һәм аның өчен нинди бар иде теге вешкалар инде. Стамбул, Мәккә һәм башкалар. То есть аның өчен аның системасында Мәскәү белән Петербург булмады. Һәм кешенең башында шулай, башында хөкүмәт юк анда. Безнең барысы бит әйтә, иң мөһиме безгә менә дәүләт булышсын иде. Дәүләт булмаса без все бүләбез, бетәбез. Дәүләт, мин аңлыйча дәүләткә күбрәк, ну, күптән дә ышанырга кирәкми. Әйме, дәүләт нәрсәдә эшли ул. Ну, чё, мин шулай әйтәм. Син үзең әйттең, син нәрсә чыгардың. Мин гел әйтәм, син үзең нәрсә эшлисең икән. Шуннан барысы да башлана инде. Әгәр дә син көчең күп икән, әйме, син аны димәк бирергә тиеш. Ну, кеше әйтә бит, менә бит акча җыйдым мин инде. Хәзер нәрсә инде милләткә как-то сколько послужить народу дип әйтә инде. Вот, һәм ничектер ул барлыкка килмәде секенде. Ну, нидер менә мәчетләрдән саудан ары гына инде. Кеше менә инде теге вершинаны була, акча җыйды да, авына кайтты да, мәчет салды, все, һәм бетте эшем. Бу акчадан гына тормый. Ну, смеси аның башка әйбергә җитмидер әйткәндә. Шуннан. Кеше булмый акчаны. Ну, әйтәм, вот әгәр дә берләшеп
акчалы кешеләр, акыллы кешеләр ниһаять бер Акчалы һәм акыллы. шашалар. Бу ике төрле әйбер. Бу более конкретный теория, аңлыйсың? Һәм алар менә Россия империясында ягъни бар бит внутренняя империя дигән төшенчә инде, ягъни алар ну как бы то есть алар тудыралар нидер үз системаны. То есть татарлыкны менә бу организм үз көченә нигезләнеп. Мәхәллә системасы күп була бит инде үсен. Кеше бит анда әйтми, бездә хәшәк хөкүмәт нәрсә төзер дип ниясе акча биреп. Минем үз көчем бар, без монда барыбыз да дуслар, без да кардәшләр, әйдәгез берләшеп эшлик бу әйберне дип. Минемчә постнация шундый зур бер мәхәллә. Карагыз әле, Мин бу минем фикерем. Нациясыз киләчәкне күз ала буламы? Буладыр. Элек бит нация булмаган вакыт бар иде. Милләтләр булмаган. Нациядан соң Милләтләргә кадәр кабилә булган, бәлки. Ничек, Mesela кабилә. Немецлар Юк, үзләрен тормыш бит шундыйга бара, кешеләр әйтәчәк. Ие. Син кем анда? Ул әйтәчәк анда, ну, татар, мөселман, Мин бәлки төзүче. даже әйтмәсә, ул әйтер, мин Казанлы, мәсәлән. Мин журналист. Или я Менә- москвич. Без күптән түгел Оренбург шәһәренең татар зиратында булдык. Анда инде һәрбер кешенең үз билгеләнү әйберләр яки башкалар ничек аны билгеләгәннәр. Анда язылган. Казанлы, син әйтмешле, яки анда Ташкентлы, Бухарлы, татар дип язылмаган анда. Башкача ул менә кичә генә булган күренешләр. Теге без әйтәбез, кайчандыр милләт булмаган вакытлары. Ул кичә генә булган, менә 20нче гасыр башында. Һәм ул реаль һәм индидер. Менә шулук Риза Фәхретдинов яза. Безнең мәмләкәтебездә булган мәшһүр кешеләр, теге асарның икенче исеме, кешеләрнең биографиялары. Димәк, ул Россияны ватан итеп кенә түгел, ә менә мәмләкәт буларак шундый менә территория микән, теге без кайда яшибез? Без мәмләкәттә яшибез. Шундыйрак рәвештәрәк, име? Рәвештә. Менә бу төшенчәләр тарихы үзенә күрә бик тә кызыклы. Без өйрәндек менә аларны җиңелчә итеп кабул итәргә. Без беләбез, таныйбыз аларны. Танымыйсың бер әйберне дә, чөнки аны үз иштәге тарихы бар. Ул үзгәрә гел, үзгәрә. Һәм хәзер без шундый менә үзгәреш нуктасында торабыз. Элекеге шунысыннан мин башлыйм бит инде. Империя юкка чыкты. Ә без һаман да империя безгә куйган кагыйдәләр буенча яшәргә маташабыз. Империя юк, син азат. Бар, атла. Ну, мин уйлыйм, барыбер әле Рок-н-ролл мертв, но еще нет. барыбер, мәсәлән, төп шундый смысллар, мәгънәләрне безнең барыбер Татарстан җитештерә. Татарлар өчен. Миңа шулай тоела. Хәзерге вакытта. Әйе. Ну, ничектер шулай тоела миңа. Бәлки мин теге Татарстанда яшәгәнгә шулай тоеладыр. Ләкин читкә чыксаң да барыбер кешеләр карый. Татарстанга нәрсә монда танытамы ул әле Татарстан исеме шулай. Һәм монда һәм Татарстанда күп әйберләр Совет чорында кебек ясала на самом деле. Күп әйбер дәүләт белән бәйле, мәсәлән, безнең номенклатуранда, белмим, бюрократиялар, ниләр, барыбер безнең модельләр шундый ошаш. Кара, мәсәлән, фин татарлары, алар Совет заманын күрмәгән кешеләр. Аларның оештырылу системасы бөтенләй төрле. Без бастык, аны аерес курыкма. Бастык яңадан кабыздык. Безнең опыте. Мәсәлән, алар башкача эшлиләр. Тукта, давай яңа баштан. Кара, мен әйтәм, мәсәлән, фин татарлары, алар кылып алдыннан күчкәннәр, әйме. Гомумән алар бу Совет системасына бирекмәгән. Яшәмәгән. Алардан күренә инде, сөйләменнән дә беренчедән, теленнән дә. Алар ничек үзенең теге эшен оештырганнар, әйме, Алар башкача оешкан, Алар, кстати. кстати, үзләренә хәтта әйтә бит, фин төрекләре берләшмәсе. Шул бит. Төрекләре татарларга түгел. Әлбәттә, ул куркудан барлыкка килгән. Үзен татарлар ат алмыйк дип инде, әйме. Һәм алар үзләрен теге карта мешалар дип аталар, мөселманнар дип Алар аталар. системасы башка. Башка шул. Крас ул. Һәм алар әйтмәделәр, бармадылар фин теге команда. Президентна әйтегез, безгә бер грант, менә без монда Саманта оештырабыз дип фәлән тегән, без гомумән мин хәтта истәк тормын бармы, барын Саманталар яра. Һәм безнең монда күренә, мәсәлән, теге оешу системасы, алар беренче Совет системасына карамыйлар, әйме. Һәм Татарстан бәлки карый.
Чөнки Ие. һәм бәлки бу мәсәлән бу чердән Карагыз, менә хәзер бүген генә Татарстан президентының юлламасы булды Дәүләт Советына. Күптән әйтелгән инде әйбер 2нче елны зурлап бәйрәм итәчәкләр. 20нче ел ул ТАССРның 100 еллыгы булачак. Һәм мәсәлән мин беркайчан да уйламаган идем, мәсәлән ТАССР ул шундый зур ниндидер бәйрәм итерлек әйбер булган дип. Мин аны мәсәлән ничек аңлыйм? ТАССР ул без нәрсә теләдек, шуның ниндидер теге что получилось, то получилось. Кем әйтмәсе шулай бит. Мин аны гел шулай кабул итә идем. Хәзер дәүләт, мин теге моңарча әйткән сүземә бәйләп әйтәм. Ни өчен Татарстан шундый теге совет әйберенә бик каты бәйләнгән һәм ни өчен татар дөньясында әле ул бик каты таралган. Менә Татарстан хөкүмәте, димәк, ТАССРны тартып чыгара. Әгәр дә без теге киләчәккә ничектер атлаган булсак, мин уйлыйм, без ничек эшләр идек. Без әйтерлек, карагыз әле, безнең суверенитетның да бит юбилее. Әйдәгез отрефлексируем. Әле генә булса да, нәрсә югалттык әле без? Менә бу нинди достиженияларыбыз булды, менә булай нәрсә бирде бу безгә? Дөрес хәрәкәт итәбезме? По идее бит менә 30 ел элек булган әйбер хәзердә дәвам итә. Шартлар, яшәү шартлары безнең. Димәк, без хәзер Россиядә яшибез, демократик илдә әлбәттә әйтмешли. Һәм киресенчә ТАССРны зурлыйлар. Безгә әйтә, менә сезнең хәзерге хәлегез ул ТАССР хәле. Суверенитет түгел, 90нчы ел түгел. Менә шул 20нчы ел. Һәм бик чагыштырмалы әйбер. Шул шундый брат торасыз хәзер. Барысы да онытылды сезнең. Һәм сез бәлки вот әзерлегез кабатларга шул 100 еллыкны хәзер сез 20нчы елда торасыз һәм тагын шул 100 ел яшәгез шулай тиге. Менә бөтен бердә. Бу чынлап та бик зур мәсьәлә, чөнки хәзерге вакытта мин язып чыктым да аның турында, менә республика нәрсә икәнлеген аңлатырга кирәк. Вот Татарстан Республикасы нәрсә ул? Әлбәттә аның теге конституциясы бар, тагын инде документлары бар. Менә сез миннән сорыйсыз, постнация ул. Мин инде дөрән аңлатырга тырышам. Гади, бер нәрсә аңлашамый. Менә шундыйрак рәвештә хезмәткәре. Һәм без сиңа аңлатабыз. Аңлатыгыз миңа зинһар өчен, нәрсә ул хәзерге вакытта Татарстан Республикасы? Дәүләт. Ойли. Конституциядә шулай язылган. Конституциядә шулай язылган. И по факту шулай. Бар Нинди президенты, дәүләт ул? бар Нинди парламенты. нәрсә теге? Нинди дәүләт уже ул 3нче ТАССРдан нәрсә белән аерыла? Менә 20нче гасырда менә ничек син әйттең? Теге юалтулар, ниләр, ничек итеп без шуңа риза булып калдык име? Нинди теге ничек итеп теге милләтнең күпчелек өлеше менә шушы зур ниъмәттән мәхрүм булып калды? Ничек менә шушы каршылыкны безгә шишергә? Шулай бит. Һәм да дәвам ителә бит менә бу каршылыклар. Һәм алга таба республиканың роле нәрсәдә? Бөтен татарлар үз йортларını калдырып, үз традицияларын калдырып Татарстанга күчәргә тиешме? Яки теге Татарстанның моделен кулланып, без параллель Татарстаннарны барлыкка китерергә тиеш. Дәүләт түгел, ә менә теге Елүзән үзенә күрә бер татар шәһәре дип әйтеп була. 10,000 кеше тора анда. Заводлар төзелә анда. Казанда булмаган заводлар. Кстати, Альфред, мин синең мәкаләндә сиздем шундый, мин элек шулай әйтә идем. Типа без менә авыл темасын, авыл культурасын гелдә күрсәтәбез инде безнең мәдәниятне, әйдәгез шәһәр мәдәниятен. Беләсезме, тора баргач ничектер мин авылның яклаучысына әйләндем. Нигә? Чөнки туйдыра баша, ниндидер җеннәрне чыгардык та һәр кире тутырып булмый. Тартмага. Синең сизелә анда менә шундый авыл мәдәниятына һәм авылдан чыккан әйбергә шундый снобизм дип әйтим инде, шундый ниндидер үстән карау. Һәм ничектер син бәйлисен менә совет чырын ул димәк шундый ничектер мифка ышанасың кебек тоелды миңа. Димәк безнең шундый Казан ханлыгы күз алдына килә, синең анда шәһәрләр, бай шәһәрләр, шундый как типа Стамбул анда. Һәм без шуннан ничектер авылларга калган төсле. Һәм менә авыл ул бер нәрсә ни һәм аннан бөтен чыккан әйбер бик примитив. Шундый гади ничектер тезис укыла синең анда шундый.
Авыл менә мин аның турында берничә кат әйткәнем дә бар. Бездә шундый каршылыклы күренеш. Авылларда да югары мәдәният бик көчле иде. Чөнки Чөнки ул шәһәр булган по идее. Кечкенә авылларда да югары мәдәният, кайбер менә кечкенә авылларда шундый микроклимат иде. Анда искитмәле ниндидер әсәрләр барлыкка киләдер иде. Теге үзенә күрә ниндидер географиялар, нидә алар менә авыздан авызга күчерелә иде. Имә анда изге урыннар, тегесе монысы Урта Азияда белән бәйләнеш. Теге үзенә күрә шундый кызыклы мәдәният. Ну ул бит инде Совет чорындагы татар милләтенә нигез булып куелмаган. Менә шушы югары мәдәният киресенчә ул читкә куелды. Читкә куелды. Һәм кайбер урыннарда ул исән калды, кайбер урыннарда менә кайчан колхозларны берләштерделәр. Кечкенә авыллар бөтенләй юкка чыктылар. Менә кайда менә Альберт Фатхи аның турында бик көчле итеп яза. Анда булган микроклимат менә шушы зурайту колхозларны зурайту нәтиҗәсендә алар юкка чыктылар да кешеләр теге мәҗбүр булдылар шәһәрләргә китәргә тегендә. Һәм менә бу мәдәният юкка чыкты. Хәзер дә шундый процесс бар. Бара шул, бара. Хәзер нинди процесс бара? Авылда хәтта теге югары мәдәният турында сүз дә юк инде. Теге ул күптән инде ул да унытылды. Какой анда географияләр фәләннәр. Теге гади халыкның мәдәнияты. Ул да ничектер менә. Гади халыкның мәдәнияте. Юк. Син фольклор турында? Фольклор түгел инде, юк. Анда киресенчә кешенең фольклорына алып килделәр, менә сезнең фольклор дип. Шишин теге хәтере белән дә трюк ясаганнар кебек минемчә аңламыйча. Кеше җырлый. Сез бит безнең авылның җырлары түгел. Сез кайдан анда телевизорда ишеттек аны. Яисә белмәдем, кемдер консерваториядә язган. То есть кеше хәзер җырламый ул әйберне. То есть ягъни буннар шул бар үзергәч, әмма кешегә уже теге элзац бирәләрме, симулякр ниндидер теге симулякр памяти получается. То есть кеше авылда авылча уже яшәми. Кеше просто шәһәрчә яшәргә тырыша минемчә хәзер күренә бит. Менә мисал итеп китеп була Кышкар авылы. Кышкар авылында 18нче гасырда куелган таш мәчете бар. Бу нәрсәнең билгесе? Югары, хәтта шәһәр мәдәниятының билгесе дип әйтеп була. Шул вакытта авыл җирлеге инде. Анда теге бу шундый мәдәният та булган һәм гади халыкның мәдәнияты булган. Теге бәлки ислам шариатына да туры килмәгән идер күренешләр дә булгалый. Шундый да булганмыни бездә? Шактый дип әйтер дә була. Теге Сабантуй да шул нидән исәптән инде. Чөнки мин бер дә әсәрне күргәнем юк, кайда ислам галимнәре, татар галимнәре Сабантуйны хуплыйлар. Киресенчә әйтәләр, бу бидгать дип, тегесе монысы бик каты сүгәләр иде 19нчы гасыр башында. Чөнки бу теге татар мәдәниятының икенче катламнан килгән нәрсә. Совет заманында киресенчә теге татар югары мәдәниятын читкә куйдылар. Аның нәрсәсе, аның үзенә күрә теле, аның үзенә күрә традициясе, аның үзенә күрә мәгърифәт системасы, аның үзенә күрә кыйммәтләре. Мин хәзер вот сез укып тордыгыздыр, Абдулмәҗид Кадыровның автобиографиясын тәрҗемә иттем. Нидән Стрельбаш кешесе. Аның менә теге кызыл җип. Син аның биреп барды ниләр? Facebook'та кайбер үзекләрен инглиз теленә биреп торган идем, хәзер инде аны китап буларак бастырабыз алам берсе. Һәм анда шундый теге алтын җип дип әйтеп була, кызыл җип анда бара шундый нарративта кешенең максаты нәрсәдә гомер башында. Садакату җария калдырырга. Садакату җария ул нәрсә? Бу дөньяда кешеләр өчен һәм ахират өчен файдалы әйбер калдыру. Син үләсең, синең китабың ябык. Шулай да син монда файдалы гыйлем, яки дугачы, яки нидер институт, китаплар калдырасың, койсалар кешеләргә дә файда, һәм шул файда аны сиңа да килә. Бу кыйммәтләр, хәзерге вакытта нинди кыйммәтләр бездә бар? Безне өйрәтәләрме шулай? Син нидер садакату җария калдырырга тиеш халыкка. Өйрәтмиләрме? Мин сизмим. Альфред, син бик Кеше әйтә, менталитеты бар, кеше үзенең тормышында калган гамәлне күрәсе килә. Нәтиҗәсен. Инде шундый тиз нәтиҗәне инде. То есть мин йорт салдырам, бала тудырам, машина алам, менә все эшем тамам. То есть юк нәндә мин нәрсәдер инде төзим, һәм минем эшем кайдыр берничә гасырдан, 100 елдан соң да
булар нәтижесі һәм шул мине хуплар дип искә алар дип юк андай ләй фикер. Аны Сіз беләсеңме? бигрәк Юк, теле юк, картаясызмы сіз? Беләсеңме? Әйе, мин бүген картаям. Беләсеңме, нинди мисалда аны сизеп була? Менә Коръән тәрҗемәсе име? Абделбари хәзрәтнең Коръән тәрҗемәсе. Ул аны 50нче еллардан алып 70нче елларга хәтлек тәрҗемә итте. Ул аны тырышты бастырырга. Булмады. Барыбер эшен дәвам итте. Һәм ул үлде 83нче елда. Ул вакытта мәдрәсәләр юк, мәчетләр ябык. Караңгылык инде. Ислам диненең киләчәге булмый дип, шулай дип уйлалар, үлгәннәрдер алар. Шундый хисләр белән. 2 ел үтте дә перестройка башлана. Андары чит илгә барып була, мәдрәсәләр ачыла тексенмәсе. 40 ел үтә, аның Коръән тәрҗемәсе дөньяга чыга. Менә шушы инде садакату җариянең мисалы. Син үзеннән нәрсә вот синең күченнән килгән нәрне эшлисең, Аллаһка ышанып. Үләсең, һәм синең үлүеннән соң нәрсәдер була. Син белмисең, пәрдә. Без барыбыз да белмибез нәрсә бу. Без эшләгән эшләреннән нәрсә булса да ниндидер файда китерәчәкме, юкмы? Китерергә мөмкин. Шуның белән шуңа ышанып яшәргә кирәк. Мин уйлыйм, хәбәрләр укымакчы идек, аларны укып тормыйк, шушы позитив, консерватив постбустанов нотасында тәмамлыйбыз. Рәхмәт барчагызга. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан.